Казанда борынгы касыйдәләрне искә төшерделәр. Кабан арты мәчетендә 1409 елда язылган дини җырны башкаралар. Ул татарларга Бурса шәһәреннән килгән 1917 ел инкыйлабына кадәр көйләнә торган булган. Мөселманнар аны Мөхәммәд пәйгамбәр туган көне хөрмәтенә багышлады. Мәүлид бәйрәменнән безнең репортаж. Кабан арты мәчетендә Мәүлид бәйрәме балаларның салават әйтүе белән башланды. Гарәпчә яңгыраган көйләүдә алар Мөхәммәд пәйгамбәрне олылый. Бина бу саатны лагерьда өйрәнгән идем, өйдә генә өйрәндем. Мәүлиднең иң югары ноктасы беренче тапкыр борынгы касыйда, ягъни дини җыр башкардылар. Ул 6 гасыр элек гомум төрки телдә язылган була. Инкыйлабка кадәр аны татарлар үз телләренә яраклаштырган. Аллаһадан зикрдәлем әввәлә ваҗиб булдыр җөмлә эштә һәр кула. 1409 елны язылган иде Бурса шәһәрендә. Менә бүгенге көнгә тике, менә Төрки дөньяда бу иң мәшһүр, иң мәгъруф, иң интишар кылынган, таралган касыйда. Шуны безнең әби-балаларыбыз укый иде. Без лан вакытында бу сүзләрне ишетеп үскән кешеләр. Мәүлид бәйрәмен үткәрү бер яктан 70 ел дәвамында онытылган традицияне кире кайтару булса, икенче яктан ул яшь мөселманнарны адашу юлыннан да саклау ди имамнар. Бу вахабитлар алар үзләренең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямны сүннәтне тотмалар, алар безнең традицияларны белмиләр и алар үзләре югалалар шул вакытта. Чөнки кешенең традиция сүннәт белмәсә, татар традицияны белмәсә, сүннәтне белмәсә, ул бу кеше уже манкурт була. Тәгамнәрдән авыз итү белән дәвам иткән Мәүлид бәйрәме хатын-кызлар өчен аерым ашханәдә үтте. Оештыручылар пылау белән сыйлаган вакытта мөслимәләр дә мөнәҗәтләр җырлый. Бер кайгыдан икенчегә салыр дигән. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.